Резиф апа, ауылда кішілер су нашар деп әйтәләр. Су тәмсез, эчәрлек түгел, нефт тәме килә дип әйтәләр. Дөресме? Дөрес, ансы дөрес кушыла. Менә авылга алып шайкай торган түгел. Аны шул бер җиргә куеп, агызып кына эчмәсәң ишәдә торган түгел. Тәмле түгел инде суы. Шишмә суымы бу? Бу шишмә суы түгел, урамнан килә бит су. Теге ни әйткәндәй, орҗак жагына ясадылар да, шуннан килә бит шишмә суы. Авылда шишмәләр бармы? Авылда монда шишмә юк. Шуны эчәргә мәҗбүр инде сез, әйме? Ишәбез инде эчмәй куя барасың. Тука су килеп кына торсын дигән була инде бер сусы да бик кыян. Су килеп тора инде. Су булай килеп тора инде. Су проблемасын хәл итүне сорыйсыз инде. Бик дөрес, шуны сораймын. Ничек тә кирәк? Үдәбез нык картаеп, тәмле сулар эчәсе килә инде. Авылда яшәп тәмле су эчмәгәч, әйме? Авылда яшәп, инде тәмле сулар эчәсе нык килә инде, шишмә суы эчәсе килә минем.